Хөрмәтле безнең терлекчеләр, оператор машина водоена, безнең савымчыларыбыз, осеменаторлар, зоотехниклар, олы ветврачлар, бәләкәй ветврачлар, моннан терлекчелек өлкәсендә эшләүчеләр. Быел инде сезнең белән необычный форматта очрашабыз шулай. Районда иң көчле зоотехник кем микән? Аны күрәсе килә. Иң көчле ветврач кем микән? Аны күрәсе килә. Аннан соң бәләкәй ветврачлар арасында күрәсе килә. Осеменаторлар инде алар күрсәтергә тиеш. Белдек бит инде кемнең ничегрәк сулаганын. Шуңа карап без хәзер укытуларны көйләргә дибез. Кемнең нәрсәсе җитеп бетми, аларны дальше укытырга техникумда бүлмәләренә барып быелдан безнең анда ветврачлар ни әзерләү башлана. Безнең техникумда уку йорты бит инде күреп торасыз. Елдан-ел яхшыра, зурая, матурая, шартлар үзгәрә. Шулай булгач, ни, хуҗалыклар, менә кемнәргә безнең өстәмә белемнәр кирәк, кемнәрнең безнең бәләкәй ветфельдшерлары җитмәй, ни, безнең ветврач әйдә, ни, главный ветврач әйдә, без целенаправленно әзерли башлыйбыз анда. Ул безнең өчен зур байлык дип әйтергә кирәк. Әле зоотехникның кайбер эшләрен без ветврачка куша алабыз. Ну, ветврачсыз терлекчелекне алып булмый. Районда огромный количество терлекләр күреп торасыз. 36 мең хуҗалыкларда, 12 мең шәхси секторда күреп торасыз, 48 мең, почти 50 мең терлек бар. Шулай булгач, ветслужбасы без моны берничек тә алып бара алмыйбыз. Шуңа күрә мин минем үземнең өчен бу бит ни, бу ярыш бик кызыклы булды. Иртәгә без 24 форманы карыйбыз. Узган ай нәтиҗәләре буенча анда обязательно без күрсәтеп, сезне китәчәкбез. Ни, экраннарга чыгарып, кайсы хуҗалыкның кем ничәнче урын алды, хуҗалыклар анда бит врачлар, зоотехниклар бөтенесе була бит инде безнең. Анда да без нәтиҗә ясап китәчәкбез. Киләсе елга дип, быел кышкы кышлатуга кереп киткәч, әйдә укытуларны без сезнең белән берлектә оештырырга тиеш булабыз инде. Алга хуҗалыгы бик авыр чорлар, ягъни менә әкренләп, әкренләп алга таба хәрәкәте бар. Урып җыен төгәлләде ул бүгенге көндә, молодец. Әле безнең урып җыен төгәлләмәгән хуҗалыклар да бар, шулай булгач. Ышанабыз, өмет бар, сөте дә шул саннарга чыгар аны киләчәктә. И оештырган өчен рәхмәт сезгә. Кызлар, егетләр, ярамый, бик канәгать. Кызлар, егетләр, егетләр дә әйттем миңа, шуңа күрә оештырган өчен бик зур рәхмәт. Бүләкләнүгә чакырылалар. Ветеринария фельдшерлар арасында 3нче урын алган Чишмә агрофирмасыннан Ибрагимов Азамат Абулхасим улы 3нче урын. Алга хуҗалыгыннан 2нче урын алган Бадыков Индус Юнус улы рәхмәт хаты һәм акчалата премия белән бүләкләнәләр егетләр. Чишмә хуҗалыгыннан 1нче урын алган Ялалов Рөстәм Наил улы. Яшь кенә егетебез безнең. Егетләр, җитезрәк. Истәлеккә хакимият башлыгы белән фото. Рәхмәт, егетләр. Хезмәтегез. Алга хуҗалыгыннан Гумеров Рәхмәт 2нче урын алган Әләк агрофирмасыннан һәм 1нче урын алган Актаныш агрофирмасыннан Арысланов Мөдәрис. Ул безнең почет тактасында да Мөдәрис торды. Иде япь-яшь егетләр урыннар ала, призлы урыннарны ала. Молодец, рәхмәттән башка сүз юк. Молодцы, давай, сездә тора терлекчелекне язмасын. Истәлеккә фото. Рәхмәт, егетләр, хезмәтегез өчен. Рацион төзеттек. Күбесе төзи белмиләр, шуны дөресен әйтергә кирәк. Шуңа укыту үткәннәр дип, менә ышанып киттек. Алга хуҗалыгыннан Хасанов Илгиз Уйдатович 3нче урын алган. Йөгереп кенә чык. Әйтәм алгаларга кабыл бирәләр. Кабыл атып Ленгинович заслуживает, кичә туган көн иде. 2нче урын алган Чишмәдән Ахметов Илназ йөгереп кенә чык. Һәм 1нче урын алган Нух хуҗалыгыннан Ахияров Денис. Менә безнең инде яшь егетләр. Һәм 1нче урын алган Нурдан Ахияров Денис. Егетләр, рәхмәт хезмәтегезгә, истәлеккә фото. Баш ветврачлар арасында 3нче урын алган Нур хуҗалыгыннан Ахияров Денис. Күрдегез, нурлар чыкканнан чыга бара, нурның сөте дә просто. Тоже 15 тоннадан ким булырга тиеш түгел, нурның сөте дә бар. 2нче урынны алган Чишмәдән Ахметов Илназ. Илназ болар катнаштылар үзләренең хуҗалыгыннан сөт Ветврач булмаганына ветврач керде, зоотехник булмаганына тоже врач керде. Таң хуҗалыгыннан Тагиров Илдар Фаяз улы беренче урын алган, йөгереп кенә чыгарды. Рәхмәт, егетләр, хезмәтегезгә. Истәлеккә фото. Топчылар 35 яшьтән югары номинациядә 3нче урын алган Башак хуҗалыгыннан Ахметова Гүзәл. Узган ел безнең район республика ярышына барды. Урын алып кайткан кызыбыз безнең. Рәхмәт, Гүзәл. Икенче урынны алган Шәехов Марат абый. Давай. Котлыйбыз. 35 яшьтән югары номинациядә беренче урын алган Наратлар Татарова Дилүзә апа. Молодец. Ел саен катнаша Дилүзә апа. Иң матур күрсәткечләр. Кешеләр арасында беренче урын алган Дәүләтова Альбина. Йөгереп кенә чык. Молодец, каным. Розалар бүләк итәм, давай. Бас менеп. Безнең Молодец. Сабантуйның да абсолют батыры булган шикелле, һәр бәйрәмнең абсолют батыры була. Безнең Алла хуҗалыгыннан Андриянова Валентина беренче урын алды. Иң яшь кызыбыз, күрсәткече буенча да, зурларга да үрнәк. Молодец. Лента белән бүләкләнә, кубок тапшырыла. Абсолют җиңүче 2020. Тот әйдә. Тот. Истәлеккә фото. Киләчәктә дә бергә матур итеп сезнең белән эшләргә язсын. Алда елда җылы җәй айларында тагы да зуррак масштабта бу ярышларны сезнең белән үткәрергә язсын. Рәхмәт бик зур итеп сезгә.